Урал йыры 14-16 буаттарда барлыкка килгән. Уның йөкмәткеһендә Башкортстанның көньяк көнсыгышында 7 башкорт ырыуы берләшүе сагыла. Шуңа күрә йырдың 7 ырыу тигән икенче исеме дә бар. Йырдың йөкмәткеһе ошулай. Урал йыры тарихында борынгы вакыттарда башкортлар үз-ара дошманлашып яшәгән. Был хәл озак дәвам иткән. Шулай да бер мәл аксакалдар, ырыуларның олы яшьтәге хөрмәтле кешеләре кәңәшләшергә йыелган. Тәгаен көндө көньяк Уралда Кырктытау итәгендә 7 башкорт ырыуы осрашкан һәм мәңгелеккә тыныслык урынлаштырылган. Бар башкорт халкының ошо мөһим көненә арнап бер сәсән Урал озын көйен сыгарган.